Салкын кышларга аяк басканда, иң жылы, иң ягымлы бәйрәм әниләр көне килеп җитә. Бүген сезнең тапшыру аркылы без үзебезнең тормыш бүләк иткән, бар гомерен балаларына багышлаган фәрештәләребез Ибрагимова Гөлсем Гаяр кызы һәм Ахмед Шына Тәслимә Нурулла кызына сезнең аркылы иң җылы теләкләребезне җиткерәсебез килә, дип язганнар улыгыз Радик кызыгыз Зилинә һәм оныгыгыз Ландыш. Әни җирдә иң газиз, иң якын кеше. Чөнки ул безне тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тибрәткән. Беренче елмаюны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халык моңын күңелгә сеңдергән. Әниләрнең безгә кылган изгелеген санап бетерү мөмкинме соң? Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җирнең гүзәллеге хатын-кызларда. Сезне бөтен җир йөзен бизәгән әниләр бәйрәме белән тәбриклибез. Кадерлик без әниләрне, олылык, аларның канатлары каерылмасын. Тормыш авырлыкларыннан иңнәре сыгылып төшмәсен. Хатын-кыз һәр вакытта да хатын-кыз булып калсын. Сөекле әнкәйләребез яшәгән һәрбер көне безгә мәгънә һәм ямь өстиләр. Без аларга әле кунакка барырга гына уйлап куябыз, алар инде иртә белән торып, табын тутырып, иң тәмле ризыклар, сыйлар белән безне көтеп торалар. Мунчалары яккан, җылы өйдә аларның ягымлы йөзләре, җылы күңелләре, йомшак йөрәкләре көтә безне. Оныкларын көчеп алып, иртә белән сине уятмаска тырышып, нидер алар белән гөр килеп уйныйлар. Ананың ана икәнен шушы гади мизгелләрдә дә тоела. Ул синең өчен утлар йота, сулар кичә. Адам баласы үзе улыгайып, кулына үз баласын алгач кына моны аңлый башлый. Газизларыбыз, шушы бәйрәмегез уңаеннан без сезгә рәхмәт сүзләреннән башка гафу итегез дип әйтәсебез килә. Китергән борчуларыбыз өчен, бала чакта аңламавыбыз, тыңламавыбыз өчен. Без хәзер сезне иң бәхетле итеп күрәсебез килә. Без сезне бик яратабыз. Рәхмәт әнкәй, гомер бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Әниләр көне белән тәбрик итәбез. Барысы өчен сезгә рәхмәт әйтәбез. Сезнең тәрбия, кылган дугалар, гомер юлыбызда ярдәм кылалар. Бәхет телибез һәм дә исәнлек, шатлыктан балкысын күзләрегез. Чынга ашсын изге теләкләрегез, дуга кылып әйткән сүзләрегез. Мең рәхмәт сезгә, әниләр. Хөрмәтле Гөлсем Гаяровна һәм Тәслимә Нурулловна, бар изге теләкләрне дә балаларыгыз сайлаган матур җыр дәвам итәр. Бәйрәм көнегез котлы булсын. Saf havaday bizgə dava, ənkəylərinin süzləri, yox görmüşə üstərib, barısına tüzgəni. Rəhmətəni bulğanıma, rəhmət min bulğanıma, bəxit söyünüş üstəsin, Xuday senin şanıma. Mamaqsıman yumuşaq bula, ənkəylərinin küngeli, dilim hər şağəniyimə, uzun bulsun ömrü. Rəhmətəni bulğanıma, rəhmət min bulğanıma, bəxit söyünüş üstəsin, Xuday senin şanıma. Rəhmətəni bulğanıma, rəhmət min bulğanıma, bəxit söyünüş üstəsin, Xuday senin şanıma. Көзге каршына утыртып, шәшемне үрүләрем, тау башында бергә җиләк җыюлар, кич утырып бергә җырлар өйрәнү. Еласам, көчле бул дип
юатуым, бұлар барысы да исемде әне. Жылы нурлар белән тулы әнкәйләрнең күзләре, бар сагышыны онытасың елмайганда йөзләре. Рәхмәт әни булганыңа, рәхмәт мин булганыма, бәхет сөйенеш истәсен Ходай синең җаныма. Рәхмәт әни булганыңа, рәхмәт мин булганыма, бәхет сөйенеш истәсен Ходай синең җаныма, бәхет сөйенеш истәсен Ходай синең җаныма.